Күз ойлары жету белән яңа көрәш сезонына керәбез. Быелгы турнир чемпионатлар милли спорт төребез өчен аеруча үзенчәлекле булды. Пандемия шартларында чикләүләр күп булса да, ярышлар үткәрелде, татар көрәшенә дә әлеге шартларга яраклашырга туры килде. Бүгенге тапшыруда ел дәвамында узган бәйгеләрне искә төшерербез. Эфирда батырлар тапшыруы һәм без башлыйбыз. Көрәшчеләрнең иң көтеп алынган турниры Татарстан чемпионаты булгандыр мөгаен. Конкуренция ягыннан да көрәшчеләр саны буенча да бу иң дәрәҗәле ярышларның берсе. Сезонда гадәттә нәкъ менә республика күләм бәйгедән башланып китә. Милли спорт төре буенча рәсми турнирлар булмады диярлек. Көрәш осталары хәтта сабан туйларда да бил алыша алмады. Ә биредә Татарстанның иң яхшы көрәшчеләре ниһаять үзләрен күрсәтә. Без беренче Месельхоз булады дип әзерләндек инде, ул булмады кызганычка каршы. Ustarak kişilərə görünədir indi. Da pandemiya özünüz biləsiz şuşunday. Qızıl vaqtını deyib aytdıq indi, тоже үткәрергә менә хәзерге вакытта может тынычланганdır. Үткәрәләр. Ну, көрәшчеләр бик күп көтте инде турнирларны. Татарстаннан чемпион Россиядан соң булуы да начар түгелдер дип уйлыйм. Быел пандемия әзерлекнең гадәти календарен тулысынча үзгәртте, ләкин ярыш соңары булса да уздырылуын көрәшчеләр дә, оештыручылар да уңай бәяли. Татарстан беренчелеген үткәрү хәзерге елның актыгында гына кирәк бер дип саныйм. Аны үткәрмичә калып булмый. Алар бит инде егетләр безнең хәзер март аенда туктаган идек, март аенда официаль ярышлардан. Шуннан бирле чынлап турып ярышлар булган юк безнең Татарстан беренчекләре. Менә монда инде егетләр килделәр хәзер алар. Нәрсә дип әйтим инде, егетләр алар хәзер кадерликләре бар. Көрәшчеләрнең әзерлеге мәйданда ачыкланды, күпләр вакытны бушка уздырмаган. Үй шартларында яисә спорт залларында шөгыльләнгәннәр. Бу авыр елда тормышта ныклык, уверенность дигән әйберне кырта кешегә без яшибез икән әле, без көрәшәбез икән әле дигәч, халык өчен бу бердән һәм көрәшчеләр өчен бик зур әйбер дип әйтәсе килә. 300-дан артык катнашучы арасында иң көчлеләр ачыкланды. Командалар беренчелегендә иң югары баскычта Яршаллы, икенче урында Арча, 3тә Әлмәт көрәшчеләре. Ватан Татарстан газетасы призына уздырылучы Муса Җәлил истәлегенә турнир һәр вакыт аерым урын алып тора. Моны тамашачылар да, көрәшчеләр үзләре дә билгеләп үтәләр. Бу елгы бәйге Минзәлә җирлегендә уздырылган иде. Бу шигырьне яукырында һәрбер солдат белә. Җәлилнең беренче шигырьләре Кызыл таң басмасында дөнья күрә. Шуңа бәйгене дә инде 58нче тапкыр Ватаным Татарстан газетасы уздыра. Бу спорт ярышы гына түгел, чын көрәш бәйрәме. Ул ветераннарны хөрмәтләүдән башлана. Бу безнең көрәштә республикабызда минем уйлавымча гына түгел, ул дөресендә дә иң күп көрәшчеләр катнашкан бик зур турнир дип әйтим. Монда бөтен районнар һәм бөтен яхшы булдыклы көрәшчеләр җыела. Мин үзебезнең районда енді 10 тапқыр абсолют батыр болып қалдым. Қазан сабан тойлары Совет районында 2 тапқыр абсолют батыр болдым. Бауман һәм Иділбой районларында қатнашып 4 тапқыр 90 килограммда чемпион болып қалдым. Ярышның максаты да герой шагыйрь исеме белән бергә көрәш традицияләрен, аның тарихын саклау, батырлар исемен мәңгеләштерү. Быел тагын бер яңалыгы бар иде. Узган ел безнең арабыздан киткән легендар көрәшче Муса Җәлил турнирында 9 тапкыр батыр калган Ильяс Галимов истәлегенә көрәш федерациясе белән берлектә махсус премия булдырдык. Без әлеге идеяны Марат Фатовичка җиткергәч, ул аны хуплап алды. 30 мең сум күләмендәге премия финал ярышларында иң матур алым күрсәткән көрәшчегә биреләчәк. Башларны фикергә куябыз. 5-кә 1, исәп 5-кә 1. Бу Муса Җәлилдә bir üçüncü tapkırın körəşəmdir. Bu bizim üçün büyük zor yarış. Әзерләнәбез. Bu yarışны итүтәгә үзе bir дәрәҗә батырлык дип әйтәләр инде бездә. Ярыш нәтиҗәләре буенча быелгы Муса Җәлил турнирында Әлмәт командасы 7нче тапкыр чемпион исемен яулады. 2нче урында Яршаллы егетләре, ә 3нче урынны Теләче җыелма командасы яулады. Соңгы 10 елда спортчыларыбыз арасында зур кызыксыну уяткан бәйгеләр исемлегендә һичшиксез Данил Галиев истәлегенә үткәрелүче ярышны атарга мөмкин. Түбән Камага яхшы әзерлекле, үз үлчәү авырлыкларында зур уңышка ирешкән көрәшчеләр генә җыела. Бәйгенең быелгысы да искәрмә түгел.
Ярышаллы, Минзәле, Яшел Үзән Татарстанның иң көчле спортчылары Түбән Камага килә. Шинник спорт комплексында атказанган спорт остасы Данил Галиев истәлегенә оештырылган турнирда быел 300-дән артык көрәшче. Бу ярышлар республикада бишәү генә. Алар инде зачетный ярыш дип атала. Бындагы ярышлардан республика беренчелеге үткәргәндә баллар куела. Шушы баллар исәбеннән һәрбер районның көрәш буенча нинди дәрәҗәдә икәнлеген күрсәтә. Бу көрәштә бик күп спорт мастерлары катнаша, атказанган спорт мастерлары да бар. Яшьләр дә бик күп көрәшә, профессионал көрәшчеләр дә бик күп бу ярышларда көрәшәләр. Танылган көрәшче Данил Галиев безнең арабыздан 93 елда китә. Исән чагында ул 8 тапкыр Россия, 12 Татарстан чемпионы, 10 тапкыр Түбән Кама Сабан туе батыры булырга өлгерә. 10дән артык спорт мастерын тәрбияли. Күп тапкыр бу ярышларда көрәштем. Алдагы елларда беренче урында да, призерда да калган булды. Стимул бар инде, чөнки бу бик зур ярыш булгач, инде аны күбрәк атасы килә. Шуның өчен быел гына әзерләндек. Киләм төшәтәренче булачагын. Республика күләм ачык турнир 27-нче тапкыр үтә. Әйтергә кирәк, быел яшүсмерләр өчен аерым бәйге оештырыла. Аны Татарстанның халык җырчысы Илһам Шакиров истәлегенә багышлыйлар. Яшүсмерләр арасында шулай ук төп бәйгеләрне читләтеп уза алмыйбыз. Актаныш җирлегендә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев кубогы талантлы көрәшчеләргә зур спортка юл ача дип әйтсәк тә арттыру булмас. Танылган спорт осталары да беренче адымнарын нәкъ менә биредә ясаганнар иде. Келәмдә республиканың төрле районнарыннан 400-дән артык спортчы очрашты. 48 команда арасында иң көчле егетләрне ачыкладылар. Минтимер Шәймиев кубогына узучы турнир Актаныш өчен генә түгел, республика күләмендә дәрәҗәле чара. Максатлар җиңәргә инде, җиңелмәскә. Алга чыгарга, как можно дальше. Безнең команда, без монда өметләр әзерләнеп килдек, җиңәреп килдек. Без монда 17 малай белән килдек. Җегетләребез бик яхшы, көчле малайлар, күнегеләр үттек. Көрәштә уже 8 ел. Мен бу ярышка урын алырга килдем. Яшьләр арасында оста көрәшчеләрне ачыклау өчен әлеге турнир бик әһәмиятле вакыйга булып тора. Келәмдә тәҗрибә дә арта, билләре дә ныгый. 21 ел эчендә бу турнирында күпме республика чемпионнары, күпме Россия чемпионнары, күпме дөнья чемпионнары бергәндер. Толык Актанышларны гына исәпкә алсак та, безнең бик күп яшь егетләребез шушы турнирда үзләрен күрсәтеп, бүгенге көндә алар Россиянең спорт мастерлары, Россия чемпионнары, дөнья чемпионнары Билбау буенча. 2 көн дәвамында 13 авырлыгында иң көчле көрәшчеләрне ачыкладылар. Гомуми нәтиҗәләр буенча Балтач районы, Әлмәт, Актаныш көрәшчеләре призлы урыннарга күтәрелде. Біраз олырак яштәгеләрне исә Татарстан яшьләре газетасы призына үткәрелгән ярышта сәламләделәр. Быелгы сезонда ул көрәшчеләре белән дан тоткан Биектау районы җирлегендә уздырылды. Биектау районында әледән-әле көрәш буенча иң югары дәрәҗәдәге ярышлар уздырылып тора. Мондый дәрәҗәдәге ярышларны оештыруны һәм уздыруны теләсә кемгә ышанып тапшырмыйлар. Шунлыктан республиканың спорт тармагы җитәкчеләре безнең районга аеруча игътибарлылар. Бу турыда ярышның ачылыш тантанасында Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов та әйтте. Биектау районы башлыгы Рөстәм Кәлимуллин спорт бәйрәмен уздыруда ышаныч күрсәткәннәр өчен җыелучыларга рәхмәт белдерде. Милли көрәшнең әлеге төре ел сайын катнашучыларны үзенә күбрәк җәлеп итә бара. В нашем районе организация очень хорошая. Безнең районда эшне бик яхшы оештыралар. Мин үз районым өчен сөенә чыгыш ясыйм. Биектау районы көрәшчесенең сүзләрен Мамадыш командасы вәкиле дә хуплады. Аның үзенең әйтүенчә, ул спорт белән кичкенәдән үк мавыга башлаган һәм Биектау районына бик теләп килә икән. Биектау районында уздырылган ярышта 2нче тапкыр катнашуым. Бу районда оештыру дәрәҗәсе бик югары. Биредә барысы да күңелгә хуш килә торган. Һәр нәрсә җиренә җиткерелгән. Хөкемдарлар эше төп-төгәл оештырылган, эш өстәленең эшсендә дә бәхәсле күренешләрне кабат-кабат карау мөмкинлеге бар. Һәм бу кайбер катнашучыларның кабынып китүен тиз арада сүндергә ярдәм итә. Әлеге турнирда җиңү яулауның әһәмияте гаять зур. Ни дисәң дә республика беренчелегендә җиңүчеләр Россия чемпионатында көч сынашачак. Команда зачетында бу юлы Казанлылар җиңде. 2нче урында Кукмара, 3нче урында Мамадыш районнары көрәшчеләре.
Көрәш легендасы Ильяс Галимовны Ширмешән районында иске алдылар. Берничә дистә ел дәвамында мәйданнарда бил бирми торган көрәшченең арабыздан китүенә 1 елдан артык вакыт узды. Ләкин аның хезмәте, җиңүләре һәм кешеләргә мөнәсәбәте бер кайчанда онытылмый. Вакыт бара, гомер үтә. Бер буын икенчесен алыштыра. Менә бу егетләрдә кайчандыр якташыбыз Ильяс Галимов кебек танылган спортчылар булырга мөмкин. Ә бүген алар монда кунаклар кебек көрәш буенча дөнья чемпионы, спорт легендасы Ильяс Галимовны искә алырга җыелдылар. Авыл мәдәният йорты фойесында танылган спортчы истәлегенә багышланган күргәзмә дә оештырылды. Чемпион мира по борьбе көрәш Ильяс Галимов сам только знал, сколько труда было вложено, чтобы завоевать каждое это звание. Ширмешән районының Туймәт авылы мәдәният йортында Ильяс Самат улы белән таныш булган һәркем җыелды. Ильяс белән таныш идек, но бер генә очраштык аның белән. Шундай зур гына тауфатлы бер җегет килеп керде дә мин дим, Ильяс ди, мин сезне таныйм. Но шундай ачык күңелле, зур йөрәкле. Ильяс Галимов чын татар батырының нинди булырга тиешлеген бөтен дөньяга үз үрнәгендә күрсәтте. Кем ул татар дигән сорау туса, һичшиксез бу очракта Ильяс Галимов дип әйтәбез. Ильяс белән аның бәхәр очрашу, һәм аның һәр алымы бер нинди бәхәскә урын калдырмый көрәш киләмендә дә. 34 тапкыр район сабантуйларының батыры. Бәлки инде Ильясның шундый татар көрәшендә озын гомерле булуы кемнәргәдер үзен күтәреп күрсәтергә мөмкинлек бирмәгәндер. Әмма ләкин аларга ул барып да Ильяс кебек булу өчен көндәшне җиңү өчен тырышасың бит инде. Ул үз өстендә эшләргә, үзен җиңәргә бекрәткән. Туймәт авыл җирлеге халкы, Ильяс Галимовның туганнары һәм якыннары, бөтен Татарстаннан килгән кунаклар күренекле якташыбызны искә алды. Һәр детальдә Ильяс Самат улына карата мәхәббәт һәм хөрмәт сизелә иде. Кеше китә җыры кала диләр татар халкында. Ильяс Галимовның һәрбер көрәше үлмәс җырга тиң. Шуңа күрә аның турында истәлекләр мәңге яшәячәк. Сабантуйлар һәр көрәш сезонының иң төп бизәге булып тора. Быелгы милли бәйрәмгә нокта куючы ярыш Россиянең татар авыллары Сабантуе Мөслим җирлегендә уздырылган иде. Мәйданга иң көчле баһадирларыбыз җыелды. Кунакчыл Мөслим районы 30 меңнән артык милләттәшләребезне бер мәйданга җыйды. Һәркем Сабантуйга үз максаты белән килә. Кемдер җырлы тамаша карый, кайберәүләр бәйгеләрдә катнаша. Ләкин милли көрәшкә берсе дә битараф кала алмады. Сынап карау инде, тикшереп, ниндирәк, кем нинди формада, кем көчлерәк. Икенче яктан, даже беренче яктан дип тә санасам, дуслар белән күрешү, аралашу инде шул. Күп дуслар белән Сабантуй соревнованиеларда гына күрешеп сөйләшәбез. Теге телефон аша шалтыратышып торсак та инде күрешеп сөйләшү инде. Күп иптәшләр белән шул Сабантуй соревнованиеларда гына инде. Көрәш рәсми ярышлардан ким түгел иде. Оештыру ягыннан да спортчыларның осталыгы буенча да. Сабантуйда спорт остасы исеменә ирешә алу үзе үк зур күрсәткеч. Бу якларда көрәшне аңлыйлар, бу якларда көрәшне яраталар. Менә үзегез күрәсез, күпме безнең кешеләр җыелган. Көрәш карга, көрәш сөючеләребез. 23 регионнан безнең көрәшчеләр килде. Бу ярышлар безнең бөтен Россия ярышлары булып бара. Россия күләмендә үтә торган ярышлар. Шушы ярышларны җиңүчеләргә безнең спорт стасы исеме бирелә. Федераль Сабантуйның бүләкләре дә саллы. Ат чабышы һәм көрәштә җиңүчеләргә машина куелган иде. Сабантуйның абсолют батыры исеменә Муса Галлямов ирешсә дә, бу көнне ул машинага утырып кайта алмады. Җирәбә нәтиҗәләре буенча төп бүләк 130 килограммнан югары үлчәү авырлыгында аткан Рамиз Гыйләҗетдиновка эләкте. Ләкин соңрак Муса Галлямовка шулай ук машина бүләк иттеләр. Киләсе федераль Сабантуй Саранск шәһәрендә узачак. Көрәшчеләр дә милли бәйрәмне гадәттәгечә түземсезлек белән көтеп торачагында шик тумый. Сентябрь айында яңа көрәш сезонына керәбез. Алда безне Татарстан чемпионаты, Россия беренчелеге, шулай ук республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына уздырыла торган ярышлар көтә. Бердән булыйк, без көрәшче халык. Сау булыгыз.